Узган ел бәрәңге уңышы мактанырлык булмады. Моның сәбәбен халык елның коры килүеннән күрде. Нәтиҗәдә күпчелек бәрәңгене сатып ала башлады. Biz күршеләр белән бергәләшеп, ярдәмләшеп эшлибез. Башта беребезнекен алабыз, аннан икенчебезнеке менә көннәр матур торса, Алла бирсә, иртәгә безнекен алырга планлаштырабыз. Быел бәрәңге уңышы мул булды. Быел халык бәрәңгене август азагында угыла башлады. Бәрәңгене алып бетереп саклауга да куйдылар. Yazdan şikayettik, bir yumuşak buldu sol. Friza diye batalayındır. Friza bilen şikayettik. Buna başka kişilerinin yerini hatırlasam, onda kes, bunda kes yok. Nu berenge big motor 19. mayda oturtkanıyıq, big motor teşildi. Yongurlar big eybet yağdı indi, oslama indi. Bunda biz şu tirisini kirtemiz indi avışına. Millet Amaqtan Naqiyya Xamandar Şamsıddinovlar bәрәңге уңышыннан зарланмый, узган елдан әйбәтрәк. Эшне бүген төгәлләп, иртәгә күршеләрнекен алырга исәпләре. Yongurlar bulmау sebepli mene berenge uğarak buldu. Nu uzan yılga karaganda eybet, Allah'a şükür uturtırga, özümüzge oşarga jite. İyi bozuna da saldık, buna hazır dışkı bozga salabız. Басудагысы түгел, амбардагысы ашлык ди халык. Уңышны җыеп урнаштыргач, күңел тынычланып кала. Өлкәннәр әйткәндәй, исән сау ашарга язсын. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.